Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Суд приставлары алимент түләүчеләргә рейд оештырды. Белгечләр бурычларны ничек кайтара, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Республикада электрон рәвештә табибка язылуны шикләргә мөмкиннәр ни өчен? Комсомолның 100 еллыгы уңаеннан Татарстан шәһәрләре буенча автойөреш старт алды. Кунакларны беренче булып чаллы каршылады. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Бурычлыларга тынычлыкларга ирек бирмиләр. Бүген кайбер шәһәрдәшләребезне ишеккә шакыган тавыш уятты. Суд приставлары алимент түләмәүчеләр буенча рейд үткәрде. 49-нчы комплекстагы бер йортта гына да андыйлар өчәү иде. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Ишек шакучыларны һәрчак көтеп тормыйлар, күп очракта фатирга да кертмиләр. Ә кай чакта алимент түләмәүчеләр белгечләрдән качмый. Мисал өчен 38 яшьлек Ират, ул 5 бала әтисе, 3 хатынына 1 миллион сумга якын акча тиеш. Эшләми, алимент түләмәгән өчен 2 ай төзәтү колониясында булган. Шәһәрдәшебез балаларга ярдәм итәм, әмма бу хакта раслаучы документлар сорамыйм ди. Это решим все вопросы. Это было год назад еще, когда у нас была конфликтная ситуация. Там заявление было. Сейчас давно уже все вопросы, со всеми помирились, все вопросы решены. Әгәр ярдәм рәсми рәвештә расланмаса, яки балаларның әниләре гаризаларын кире алмаса, бурыч җыела барачак дип кисәтә приставлар. Шуңа да карамастан ул түләми, түләргә дә җыенмыйдыр дип уйлыйм, чөнки һәрвакытта килә шулай, бер нәрсә дә әйтми, миңа кирәк түгел, миңа булай җайлы дип әйтә инде. Шалтыратып кына әйткән булалар, документ булмагач кулда без бернидә эшләтә алмыйбыз. Безгә документлар кирәк барыбер, чеклар, квитанциялар барыбер, ул берничек тә булмый. Бүген приставлар бурычлы Иратның милкенә арест алды. 10 көн эчендә ул мәсьәләне шишәргә тиеш. Чаллыда 4000-гә якын алимент буенча бурычлы яши. Аларга карата төрле чаралар күрелә. Милкен алып бурыч исәбенә күчерү, чит илгә чыгуны тыю, хезмәт хакын тотып калу һәм башкалар. Сентябрь айында республика приставлары 58 миллион сум күләмендә бурыч кайтарган. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Татарстанда табибка электрон рәвештә язылуны шиклиләр. Мәгълүматлаштыру һәм элемтә министрлыгы, сәламәтлек саклау министрлыгы белән берлектә дәүләт хезмәтләре күрсәтү порталын өйрәнгән. Белгечләр пациентлар аркасында чиратларның артуын күзәткән. Дәвалау учреждениялары язылу графикларын порталга 1-2 атна алдан куя. Кыска вакыт эчендә урыннар калмый. Бу проблеманы ничек хәл итәләр алдагы сюжетта. Өченче поликлиникада табибка язылу буенча проблемалар юк диярлек. Җитәкчелек язылу графигын бер атна алдан гына порталга урнаштыру турында карар кабул иткән. Шул рәвешле тәртип урнашкан, әмма кыенлыклар да очрый. По крайней мере, я была, сразу взяла и к глазному, и к врачу, терапевту. Постоянно перегруженная поликлиника. Постоянно. Что даже по очереди и то с трудом добраться до терапевта. Раньше никак. А сейчас нормально получилось, врачи здесь стоят, медсестры. Так. Я говорю, как хорошо было, я говорю, быстро получилось. А раньше 5 талон берет, люди 5 человек, уже талон кончается. Поликлиникада айрым белгечләргә терапевт яздыра. Кайбер очракларда табибка чиратсыз да ләгеп була. Раньше действительно, когда было на 2 недели вперед, были определенные сложности, потому что пациентам более ранние сроки все-таки необходима медицинская помощь. Если его состояние экстренное, ему прямо вот сейчас плохо, сегодня необходима помощь, то у нас есть кабинеты неотложной помощи. Есть дежурный врач в 102-м кабинете и есть кабинет неотложной помощи в 107-м, где помощь оказывает фельдшер. Электрон чират мәсьәләсе күп кенә дәвалау учрежденияларында җайга салынмаган. Гадәттә проблема бер кеше бүрек белгечкә берничә талон алганда яки килә алмаган очракта кисәтмәгәндә барлыкка килә. Бер белгеч көненә якынча 25 пациентны кабул итә. Статистика буенча республикада электрон чиратларның 15-17% ялган булып чыга. Шуңа да чикләүләр кертергә телиләр. Әгәр терапевтка язылып та килмәсәләр, якын көннәрдә ул башка языла алмаячак. Яңалык бу кварталда ук гамәлгә керергә тиеш. Гүзәл Габдуллина, Эльдар Шайдуллин, яңалыклар. Россиядә заказга диплом эшләрен язу рекламасын тыйдылар. Әлеге законны кабул итү фәнни эшләр язу турындагы рекламаны тыелган товарлар һәм хезмәтләр исемлегенә кертәчәк. Яңа закон нигезендә чыгарылыш квалификация эшләрен, фән өлкәсендә аттестация үткәрү белән бәйле башка эшләрне әзерләү һәм язу хезмәтләрен рекламаларга ярамый. Заказга диплом язу турындагы реклама биргән өчен административ штраф салыначак.
Юридик затлар үшін 50 000 сумға қадар, һәм физик затлар үшін 2500 сумға қадар штраф төлетірге мүмкіннер. 2 яштан ук балаларның математика оқыту серләре Йоршалы педагогия университетында студентлар, тәрбиеушілер һәм оқытушылар үшін шул темаға лекция узды. Бу юлы тыңлаучылар каршында шит ил кунагы Франциядан келген математик Фредерик Кастель чыгыш ясады. Сус математика Фредерик Кастель шалыда еш кунак була. Күп еллык дуслык Реймс шәһәрендәге университет һәм Йоршалы дәүләт педагогия университеты арасындагы хезмәттәшлек килешүе булганга дәвам иткән. Хәзер исә яңа килешү төзеләчәк. Et cet accord, qui est donc vraiment un accord qui a été travaillé de manière très qualitative. Килешү төзер өчен күп эш башкарылды. Безнең өчен бу бик тә мөһим адым. Чөнки аның ярдәмендә Россия студентлары безгә килеп стипендия алып укый һәм шулай ук Франция студентлары Йоршалы дәүләт педагогия университетында белем алачак. Итак, договор подписан. Тантаналы рәвештә хезмәттәшлек турында 2 еллык килешү төзелде. Аның буенча студентлар да, укытучылар да чит илгә барып укый алачак. Мы договорились о том, что будут подписаны дополнительные соглашения к сотрудничеству с Реймским университетом в 3 направлениях, научных направлениях, которые позволят нам изучать опыт французов и, соответственно, наших специалистов, которые реализуют свои проекты и свои научные направления. Фредерик Кастель 2 яшьтән башлап балаларны математикага укыту методикасы авторы. Аның лекциясына студентлар, балалар бакчалары тәрбиячеләре, математика һәм информатика укытучылары җыелды. Үзенең лекциясе белән математик Татарстанның бүтән шәһәрләренә дә барырга ниятли. Мәрьям Файрушина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шаллыга комсомолның 100 еллыгына багышлап оештырылган автомобильләр йөрешендә катнашучылар килде. Аларны шәһәр тарихы музеенда каршы алдылар. Экспедиция Казанда старт алды, онда 9 кеше катнаша, алар 5 көн дәвамында Татарстан, Марий Эл, Чуаш шәһәрләрендә тукталачак. Финиш 20 октябрьдә Казанда булачак. Шаллы исә экспедиция тукталыш ясаган беренче шәһәр булды. Тулырак хәбәрчебез Лейсан Ханова сюжетында. Комсомолның 100 еллыгына багышлап оештырылган автойөрүштә катнашучылар белән очрашуга ветераннар, активистлар чакырылы иде. Шулай ук чарада яшь буын вәкилләре дә катнашты. Кунаклар автойөрүшнең максаты турында сөйләде. Объединить, рассказать об истории молодежного движения в нашем регионе, значит, осветить великие комсомольские стройки, побывать в тех городах, к которым комсомол имел непосредственное отношение, встретиться с поколениями разным поколением комсомола и исторически все это объединить. Комсомол оешмасы илебез тарихында зур урын били. Очрашуда бу хакта фикерләр күп әйтелде. Шәһәрдә дә оешманың 100 еллыгы зурлап билгеләп үтелә. Октябрь в Орденавере уменьшенный объявлен согласно постановлению руководителя исполнительного комитета месяцем, посвященный комсомолу, который заканчивается 29 октября. Автойөрүштә катнашучылар музейга очрашу истәлеге итеп скамейка бүләк иттеләр. Ә шәһәрдәшләр исә кунакларга үз чиратында комсомолның 100 еллыгына багышлап оештырылган күргәзмәне тәкъдим итте. Лейсан Ханова, Илдар Шәйдуллин, Яңалыклар. Хәзер реклама мәгълүматы. Календар битләрендә көз уртасы, димәк, кышка әзерләнер гардеробны яңартыр өчен иң кулай вакыт. Зима кибете сатып алучылар өчен бу нисбәттән бүләкләр әзерләргә дә өлгерде. Игътибар, зима кибете ябыла, шул сәбәпле тулы коллекцияга ликвидация игълан ителә. Бу 2000-нән артык тон, дубленка, пуховиклар һәм күн эшләнмәләр дигән сүз. Модадагы киемнәр, яшьләр өчен модельләр һәм әлбәттә классика. Бар тик хәзер генә кибет ябылуга бәйле рәвештә палитра сәүдә үзәгендә зима салоныннан тиңдәше булмаган акция, икенче кием бүләк итеп бирелә. Тун яки дубленка сатып алучы пуховик яки күн курткага ия булачак, чәшкә тун сатып алучыга бүләк модалы пальто. Очень давно искала подходящую шубу, чтобы все совпало, и качество, и цена, и цвет. Нашла ее в салоне «Зима», и каково же было мое удивление, когда в подарок я получила это прекрасное пальто. Спасибо магазину «Зима». Я пришел в магазин приобрести эту дубленку. Мне очень понравился и купил себе. И плюс придачу в подарок эту кожаную куртку. Спасибо за подарок. Зима кибетендә барлык дубленкаларда 27500 сум тора, туннар 29500 сум. Салкын вакытта кияр өчен бирдә һәркем үзенә шаган кием таба ала. Кибеттә ир-ат модельләренә дә, хатын-кыз киемнәренә дә киң ассортимент. Мөмкинлекне кулдан ычкындырмагыз. Бер кием сатып аласыз, икенчесе бүләк.
В магазине «Зима» я приобрела эту замечательную теплую дубленку. И так была удивлена, когда мне преподнесли в подарок вот эту куртку, очень яркую, красивую. Я так счастлива. Ошыгыз «Зима» кибеті палитра сәуде үзәгендә 3-нче катта урнашкан. Бүгінгі амнашылар, мен сіздің білән сау болашам, кешлеріңізді минутсын сау болағыз. Как правильно выбрать шубу? Хочется красиво, тепло и не очень дорого. Грандиозная распродажа на шубном базаре из Пятигорска. Роскошные норки, мутон от 15 тысяч рублей, каракуль, новое поступление дубленок. Приходите. Большое разнообразие фасонов приятно удивят вас. Только с 16 по 21 октября. Стоит поторопиться. Шубный базар, Новый город, ТК КамАЗ. Внимание! В магазине «Светофор» перед Бровецким мостом на улице Ломоносова 1 очень выгодная цена. Мясо свинины всего за 178,90. Набережные Челны. Встречай с 18 октября по 4 ноября. Все осенние куртки 3500 рублей. Зимние 4500. Размеры до 72. Экспокама, проспект Московский, 140Б.